Бүген 15 май халыкара гаилә көне. Күркәм эшләр эзеннән сәхифәсенең бүгенге чыгарылышы гаилә кыйммәтләрен саклауга багышлана. Сәхифә геройлары Балтач районыннан күп балалы гаилә Энҗе һәм Раушан Хәлиловлар. Good morning. Сабыйларның үтә дә сизгер күңелле булуларын яхшы беләбез. Дәресләрне шулай кызыклы, ихлас итеп, бары тик үз һөнәрен һәм балаларны яратучы кешеләр генә алып баралар. Энҗе Хәлилова белән танышуыбыз ул эшли торган балалар бакчасыннан башланды. Мин белемем буенча инглиз теле укытучысы. Ләкин менә шушы кичкенә балалар белән эшләү күпкә кызыграк һәм күпкә рәхәтрәк. Чөнки балаларның күзләренә карауга инде аларның синнән нәрсә көткәне аңлашыла. Бары тик алар белән ихлас булырга һәм балалар телендә сөйләшергә генә кирәк. Үзегездә эш бала әнисе бит әле. Менә шу балалар яратуыгыз ул сезнең табигатыгызда дигән сүз. Бәлки шулайдыр. Энҗенең эшендә генә түгел, эштән соң вакыты да балалар, аларны кайгырту, тәрбияләү мәшәкатьләре белән тула. Бүгенге тапшыруыбыз каһарманнары Балтач районының Чепья авылында яшәүче Хәлиловлар. Аларның үзләренең эш балалары үсеп килә, тагын бер өлкән кызлары Гүзәл Казан студенты. Булай аерып әйтүнең сәбәбен соңрак белерсез. Җәй көне мәктәбебездә капиталь ремонт башланды. Һәм безгә инде эшләргә Раушаннарның бригадасы ут кертергә килделәр мәктәпкә. Шунда инде мин аны сразу күреп алдым. Ул шундый кызыл футболкадан, комбинезоннардан иде. Ул да инде шыпырт кына мине карап биргән. Бу гаиләдә матур гадәтләрнең берсе актив яшәү рәвеше алып бару. Төгәлрәге спорт белән шөгыльләнү. Күзендә бай шөгыльләнергә яратам мин. Бала инде миннән күреп шул минем артан калмадылар инде алар. Йөгергә дигәндә йөгергә чыктылар, шаңга дигәндә шаңга чыктылар. Вот шулай итеп балалар да кирип киттеләр спортка. Раушан уллары белән даими рәвештә шаңгыда йөри. Уңышлары да җитәрлек. Мин спорт белән шөгыльләнгәч, минем белән күп кеше дуслашасы килә. Һәм дә спорт миңа сәламәтлек бирә. Әти белән әни минем өчен бик зур авторитет. Әти бик батыр, бик үзенең сүзендә тора торган кеше. Әни кирәк булганда җылы сүз белән подбодрить итә. Исламда калышмый. Сиңа шулай көндәш булырлык бармысың сыйныфыңда тагын? Юк, мин генә йөрим. Син генә яхшы йөрисең шундаймы? Нишләп шулай яхшы йөрисең икән соң син? Көн саен тренировкаларга барам. Ә хәзер микрофонны кечкенә кыз Адиләгә бирик. Дөньяга авыз салдым. Мин татар гаиләсендә. Әни өйрәтте татарча сөйләргә. Кызлары Гүзәл гаилә өчен бик кадерле кеше. Әти-әнисен югалтканнан соң аны Энҗе белән Раушан үз канатлары астына ала. Мин кияүгә килгәндә инде Гүзәл бу идея бар иде инде ул. Әле Раушанның апасы исән иде. Һәм бер елдан ул яман шиш авыруыннан үлеп китте. Һәм Гүзәл 5нче класста вакытта әтисе дә кинәт кенә йөрәк авыруыннан үлеп китте. Һәм без инде ул вакытта икедә уйламыйча Гүзәлне үзебезгә алырга дигән фикергә килдек. Хомасан кунакта булгач монда бөтен нәрсә үземнең өйдә кебек булды. Бу гаиләдә мин үземне үз кеше кебек хис итәм. Ике энем бар, бер сеңлем бар. Без алар белән Хомасан уйныйбыз. Кичкенәдән бирле Әмирне дә генә Исламны да минем белән бергә үсте. Хәлиловлар гаиләсенең киң күңеллелеген раслаучы тагын бер дәлил. Алар белән бер йортта Раушанның әнисе Сания апа да яши. Син нәрсә ясыйсың кызым? Чәй эчәсегез килмиме? Кайнана белән килен мөнәсәбәтләренең уңай үрнәкләре бар бит дип әйтик әле, оныткан кешеләр өчен. Аның инде тәҗрибәсе дә зур. Ул безне дә тәрбияли, балаларын да тәрбияли. Һәм балалар кайтып кергәч тә минем беренче барыгыз әбиегезгә, әби без кайттык дип әйтегез дибез инде. Бер нәрсә алсалар да барыгыз әбиегезгә күрсәтегез дип. Менә алар беренче, алар инде балалар шуңа өйрәнгән. Алар үзләре дә беренче әби янына йөгерәләр. Гаиләнең тоянышы ул Сания апа. Минем улым бәхетле итәр өчен миңа килен сайлап алды, үзенә ошаганын, яратканын,
Оңғар ошалғыш меңа да ошады, біз талашып нетіп тұрмайбыз, келішіп, матур етіп яшайбыз енді қазіргі күнге хәтле. Балаларны үзебезнең үрнәктә үстерсәк, аларны инде үзебезне өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәтсәк, хәзерге булган тормыштан канәгать булырга өйрәтсәк, шул Бергә балалар белән эш биткәч җыелабыз һәм дә фикерләшәбез. Булган көннәрне, булган элеккеге вакытларны искә төшереп алабыз. Бу безнең өчен бик кадерле мизгелләр. Татулык, сәламәт балалар, хөрмәт, мәхәббәт, тормыш гөрләп барсын өчен, җанга рәхәтлек бирсен өчен, гаилә әнә шундый булырга тиеш. Күркәмлеккә омтылып яшик. Ания Гыйбадуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Балтач районы.